Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Илдә өлешчә мобилизация башланганнан алып, Саба һәм Теләче районнарыннан бүгенгәчә 200-дән артык кеше хәрби хезмәткә алынды. Чираттагы озату бу көннәрдә үтте. Республикабызның Саба һәм Теләче районнарыннан чираттагы төркем мобилизацияләнүчеләрне җыю пунктына озаттылар. Саба районы хәрби комиссариаты янында кабат халык җыелган. Әти-әниләр, дуслар, туганнар, өлешчә мобилизациягә алынган якыннарын озатырга килгән. Күңелләрендә, йөзләрендә өмет чаткысы. Һәрберсе хәрби хезмәткә китүчеләрнең исән-сау, кире үзләре янына әйләнеп кайтуларын тели. Байлар Сабасыннан Айнур Хуҗин мобилизацияләнүчеләрнең берсе. Ул хәрби бурычын Ленинград өлкәсендә төзелеш батальонында үтә. Аны игезәге Айгөлдә дулкынлана, бер туганына ул бары изге теләктә. Айнурны әти-әнисе һәм бик күп якыннары озата. Отправляют брата Хуҗина Айнура. Сегодня так совпало. Мин абыемны озатам. Өстәвенә аның бүген туган көне дә әле. Барысы да яхшы булыр дип ышанам. Барлык егетләр дә исән-сау һәм сәламәт килеш әйләнеп кайтсыннар иде. Теләче районы Урта Мише авылыннан Зәйтүнә Ахунова да улы Айнурны озатырга килгән. Малайымны озатырга килдек менә бүген. Исән мин кайтсыннар инде. Теләгем шул. Армияда да булып кайтты. Мәскәү астында хезмәт итте. Барыбыз да бергә җыелып, ярап Ходай. Бездән шул теләк берничә тә булмый бурычны үтисен. Төркемнәрне озатуда Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар, хакимият вәкилләре дә катнашты. Мобилизацияләнүчеләр бер ай дәвамында танк училищесында өйрәнүләр узачак. Шулпан Амири, Гөлназ Гатауллина, Рөстәм Хәлилов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Шулай ук түбән камлылар да махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү өчен берләште. Берәүләр җылы кием, башкалары назлы сүз һәм акчалата булыша. Өлкән буын вәкилләре дә үз өлешен кертәләр. Уйык башлар, бияләйләр бәйләп солдатларга җибәрә. Тулырак алдагы материалда. Туган тел турында җыр сузып, кул эше осталары җылы киемнәр бәйли, оек баш, бияләй, муенса, һәр күзәнәккә күңел назын истиләр. Солдатлар туган өй җылысын еракта да тыйсыннар дигән теләктә Лилия Әхиятдинова, хатын-кыз сугыш чоры баласы. Аның әйтүенчә, илдәге катлаулы чорда ярдәмнең зуры вагы юк. Безнең әниләребез, әбиләребез шикелле без дә хәзер менә фронт өчен, безнең балаларыбыз өчен хәзер шушы эш белән шөгыльләнәбез. Чөнки аларга безнең җылыбыз шушы эшебез аша безнең җылылыгыбыз барып җитсен дип уйлыйбыз. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү өчен ветераннар советы, хозяюшка клубы һәм Россияночка ансамбле вәкилләре берләшә. Кул эшләрен оста бикәләр табигый йоннан гына бәйли. Җепләрне үзләре сатып ала. 30-дан артык пар оек баш инде әзер. Бу эш безнең өчен бүген бик мөһим, бик кирәкле. Чөнки менә без Мин бигрәк тә сугыш баласы, сугыш чорында туган бала, шуңа күрә минем өчен бигрәк тә якын. Оста бикәләр һәр җыелмага оек баш, бияләй, тәмтымнар һәм башка кирәк-яраклар сала. Көзге-кышкы чорда әлеге әйберләр аеруча кирәкле. Солдатларга җылы сәламнәр бик тиздән китәчәк. Альбина Вәлиева, Рафал Рақипов, Татарстан хәбәрләре. Башка темаларга күчәбез. Габдулла Тукай әдәби музейында әдәбият галиме, филология фәннәре докторы, профессор Резидә Ганиеваны искә алу кичәсе булып узды. Галим студентларга 60 елдан артык гарәп, фарсы, төрки, татар әдәбиятлары тарихын укыта. Резидә Ганиева 2 дистәгә якын фән кандидаты һәм докторант тәрбияләгән. Күп санлы фәнни мәкаләләр, китап, монографияләр авторы. Шулай ук укыту программалары, энциклопедияләр төзегән. Фәндә, тормышта туганнары арасында кайда гына булса да, ул иң беренче урынга кешелек сыйфатларын куеп яшәгән шәхес. Резидә Кадир кызын искә алырга иҗатташ дуслары, шәкертләре, туганнары килгән иде. Резидә Ганиеваны остаз һәм шәхес буларак гаять зурлап искә ала. Үзенең бөтен аңлы гомерен татар әдәбияты фәненә башлаган шәхес. Ул 50 елдан артык Казан дәүләт университетында студентларга белем бирә. Һәм шуның белән бергә ул татар әдәбият фәненең үсешенә
андагы яңа эзләнүләргә юл ача. Резида апа кебек җитәкчеләр бик әзер дип әйтәсем килә, чөнки ул үзенең шәкертләренә аерым бер мәктәп үтә, аның белән эшләгән вакытта. Яңалыклар тапшыруының җомга чыгарылышын Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган даими сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләму алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Хиҗри календар белән исәпләгәндә Рабигъул ахир ае башланып китте. Дини чыганакларга караганда бу айда мөэмин мөселманнар салаватлар әйтеп, мәүлид мәҗлесләре үткәрүдә катнашкан. Ислам вазгыятендәге үзгәрешләр әлеге традицияләрне яңарта. Казан шәһәре филармониясе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлям туган көненә багышлап мәүлид бәйрәме оештырды. Дини кичә Чулпан мәдәният үзәгендә узды. Билет сатудан кергән акчаларның 50% приют человека хәйрия фондына тапшырылды. Шушы көннәрдә Казанда зурлап үткәрелгән тагын бер чараны барлап узыйк. Ул да булса мөселман белем бирү оешмалары мөгаллимнәренең Бөтен Россия форумы. 2011 елдан бирле үткәрелеп килгән әлеге чарада катнашучылар дини белем һәм тәрбия өлкәсендәге мөһим мәсьәләләр турында фикер алыша. 2 көнлек форумның төп вакыйгасы Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 140 еллыгына багышланган конференция. Яңартылган бинада беренче тапкыр уздырылган фәнни чараны иҗат төркеме белән без дә күреп кайттык. Юбилей уңаеннан үткәрелгән конференцияне Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин ачты. Мәгаян Мөхәммәдия мәдрәсәсендә шушындый киң составта фәнни җыен беренче тапкыр узадыр. Җыенда Мөхәммәдия мәдрәсәсе җитәкчеләре, дини уку йортларында белем бирүчеләр һәм Бөтен Россия мөселман мәгариф оешмалары мөгаллимнәре форумы кунаклары катнашты. Менә Мөхәммәдия мәдрәсәсе дә инде 1000 елдан артык безнең татар мәдәниятыбыз, мәгарифебез шул исәптән ул ислам белән сугарылган, исламга нигезләнгән. Һәм инде һичшиксез менә бу период ул инде безнең татар милләтенең алтын гасырлары дип әйтеп була. Галим Марат Гыйбаддинов мәдрәсәләрнең мәгариф системасындагы ролен ачыкласа, Зөлфәт хәзрәт Габдуллин җентекләп Мөхәммәдия мәдрәсәсе тарихын өйрәнгән. Бу мәдрәсәнең революцияга кадәрге һәм дә инде яңарыш чорыннан 93 елдан башлап хәзерге елга 30 ел тарихы турында чыгыш ясап, бу мәдрәсәнең татар халкы өчен керткән нинди зур әһәмиятле урын тотканлыгы хакында хәбәр итәсебез килә. Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган шәкертләр төбәкләрдә мөфти, имам хатиб вазифаларын башкара. Дини белем баскычлары аша алмашка яңа буын да югары гыйлемгә омтыла. Араларында Чуашстан һәм Пенза өлкәләреннән килүчеләр дә бар. Төрле шариат белемнәре янда, хадис, шундый белемнәр. Аннары барында татар теле бар, әдәбият бар, татар теленә өйрәнәбез. Мин үзем Пенза область, Кузнецкий районнан, Сөзем авылыннан үзем. Минем әтием инде имам, ул мине ибәрде бир укырга, Алла ризалыгы өчен һәм имам булырга. Һөнәри ислам мәгарифе проблемалары турында фикер алышу конференциясендә район һәм авыл мәдрәсәләрендә укытучы абыстайлар да катнашты. Күкмарадан килдек, Күкмара мәдрәсәсеннән мөгаллиме, гарәп теле, акыйда, тәфсир дәресләре укытам. Районнарда башлангыч дини белем алучыларның күбесе Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укуын дәвам итә. Хәзер биредә тагын да мөмкинлекләр, шартлар күбрәк. Яңа бинаның үзенчәлеге шунда, биредә намаз уку бүлмәләре, конференция залы кызлар өчен тулай торак урнашкан. Әлеге бина аша мәдрәсәнең үзенә дә, нәзарәтнең төп бинасына да турыдан-туры үтеп була. Иң мөһиме, биредә ислам мәгарифе, гомумән дини мәсьәләләр белән бәйле фәнни гамәли чаралар үткәрү мөмкинлекләре булдырылган. Мәдрәсә юбилее уңаеннан үткәрелгәне шуның нәтиҗәле башлангычы. Бу бинада конференциялар, тегәрәк өстәлләр, башка чаралар үткәреләчәк. Рәхим итеп килегез, катнашыгыз. Саубуллашканчы тагын бер кирәкле мәгълүматны искәртеп үтик. Киләсе елда Рамазан ае 23 мартта башлана, Ураза бәйрәме 21 апрельгә туры килә. Шушының белән һәр барчагызга исәнлек, саулык теләм, саубуллашам. Әссәламу алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау-сәламәт булыгыз.